Менә бу чорда, мондый чорда татар телен саклап калыр өчен, билгеле инде латин имласына күчү киресенчә ул мәсьәләне тизләтергә мөмкин. Чөнки чит телләр белән Казахстан өлкәсеннән арта бара. Бүген көндә әйтеп киттләр менә без бүген конференциядә булдык. 40%-тан артык студентлар үзләренең киләчәктә инглиз теленнән файдалана алуларын файдаланырга теләүләрен әйткәннәр. Һәм укырга теләүләрен әйткәннәр. Демәк, инглиз теленнән файдаланырга теләгәннәр икән, демәк ул тагын латин теле дигән сүз.